Моңаршы юғалғандар да. Йор буй лагері яқында бірер киім бере аласыңмы? Сенікі қойда. Мен джунглида шулай уяндым. Сен білерге тиеш. Бүтін утрау тітренді. Башларына қапшық кидерткенше Кейт Джек һәм Сойер да мұны көрді. Борчылма. Локаларны құтқарачак. Ул мұны үз шығышында айтты. Нинди шығышында? Мен дусларыбызны табачакмын. Біз аларны табачакбыз. Білмим ничек, ләкин табачакмын. Синең түбәң бушаган. Түбә? Дос, мен білмейм шол. Сен дұрыс аңламадың. Ул мұны өзі тілер еді. Шатырында қазынып, аның әйберләрін алғаннымы? Сен Сойер турында айтасыңмы? Ләкин ул бұларны урлаған. Кішілерге ризық керек, дарулар керек, бик күп. Сонда бұл рәсімнәр. Чарли? Дезмонда? Әйдә минем белән. Эконы таптығызмы? İkiniz de. Нәрсә булды? Эко үлді. Біз аның мәйтін орманда топтық. Кеше жерләдік. Ул ничек үлді? Аны утыра үтерді. Ничегенде утыра үтерді? Ничегенде утыра үтерді? Бу нәрсә икәнен беләсең. Табиб булмагач кешеләр курка. Әле джунглидан курку җитмәгән иде. Мынынчы кабул итүегезне алар күзәтәчәк. Шуңа булган хәл турында кешеләргә сөйләгәндә, сез тыныч булып калуыгызны телим. Син тәртиптәме? Иптәшләр, Дезмонд белән ни булды? Ул нишли? Анда кемдер бар. Клэр кайда? Ул йөреп киләм диде. Баланы миңа калдырды. Клэр! Мин җитештем. Ул тәртиптәме? Әйе. Клэр! Нәрсә булды? Кит, комачаулама. Клэр! Клэр, кит, Чарли. Мин нишләргә беләм. Ул сулыймы? Ул сулыймы? Әйдә. Булыша аламмы? Әйдә, Клэр! Клэр! О, Клэр, мин булышам. Син тәртиптәме? Барсы да әйбәт. Мин сине шатырга алып барам. Әйдә булышам. Булды, Чарли. Комачаулама. Аны шатырга алып барырга кирәк. Тәртиптәме? Мин булышам. Ярар, яхшы, Чарли. Мин үзем. Кая җыендың? Эй, каян белдең? Ул батканын каян белдең? Ул ничек белгәнен мин әйтәм.